карап дөрес әйтәләр анысын. Басып кына торалар, туганнар. Мәчет басып торырга, бәксекенне 40 ел элек бабаларыбыз шушы мәчетләрне егыра-егыра торгыздылар. Һәр йортка кереп акчалар җыеп шушы мәчетләрне бастырдылар. Нинди авырлыклар белән. Аларның урыс әйтмешли страшно Василий уйларына кермәгәндә, что бәксекенне шушы мәчетләребез буш булыр. Кызганычка каршы, туганнар, бегенсе көнне мәчетләребез буш. Мәчет буш булган, монда сөйләгән сүзләр керерме ул кешеләргә хәзер? Менә нинди матур сүзләр сөйләнде. Гыйбадәт, ураза. Кайчан мәчеттә кеше юк? Кем ул гыйбадәтне кылсын? Иң беренче мәчетләрне тутырыйк. Ни өчен булды? Нәрсә булды безгә, туганнар? Шул сорауга җавап кем булса бирә Менә дүрт мәчет. Авылыбызда ничә ир, мин сораган тура елдан әйтер, ничә ир бар безнең авылыбызда? Примерно. Бер А? 500 кеше. Иртәнге намазда 15 кеше дүрт мәчеттә ела. 2%, 3% та даже мәчеткә йөрми. Нәрсә монарда? Нинди?